Внимание, внимание! Международный пароходный пассажир зафиксирован 14 миллионов пассажиров. Bütün hava alanın яңгыратып гадәти булмаган игълан яңгырый. Шушы мизгелдә Казан аэропортында 2022 елның 4 миллионынчы пассажиры теркәлде. Ирина Ведрова Киров өлкәсеннән мондый истәлекле сан иясе булыр дип һич кенә дә уйламаган. Гаиләбез белән Казан аша Санкт-Петербургка барабыз ди. Бүген аңа Казан аэропортының бизнес залында булу мөмкинлеге бирелде һәм очышлар өчен сертификат тапшырдылар. Недавно был день рождения. Берничә көн элек кенә туган көнемне билгеләп үткән идек. Бу вакыйга минем өчен зур бүләк булды. Без гаиләбез белән беренче мәртәбә яңа елны башка шәһәрдә каршыларга уйладык. Узган елларда бәйрәмне һәрчак өйдә үткәрә идек. Быел Казан аэропорты хезмәтеннән узган елга караганда 200 меңгә күбрәк пассажир файдаланган. Халыкара Казан аэропортыннан файдаланган 4 миллион пассажирның 30% чит илләргә очкан, калганнары Россиянең төрле төбәкләренә юл тоткан. Әлбәттә, 4 миллион күрсәткеч белән генә чикләнергә җыенмыйлар. Белгечләр фаразлавынча, 2030 елга 1 ел дәвамында файдаланган пассажирлар саны 6 миллион ярымга җитәргә тиеш диләр. Хәзер Казан аэропортыннан 73 юнәлештә самолетлар оча. Быел Татарстан башкаласыннан Грозныйга, Красноярск, Иркутск, Томск һәм илнең башка төбәкләренә яңа рейслар ачылды. Моннан тыш хәзер Казаннан туп-туры Ереван һәм Белградка барырга була. Благодаря внутренним воздушным линиям, Нәкъ менә Россия төбәкләре арасындагы очышлар нәтиҗәсендә югары күрсәткечләргә ирештек тә инде. Бу зур уңыш. 4 миллион пассажирга хезмәт күрсәтү ул аэропорт тарихы өчен генә түгел, гомумән республика өчен зур вакыйга. Пассажирлар саны тагын да артачак диләр. Киләсе елга Берләшкән Гарәп Әмирлекләренә, БДБ илләренә очышлар ешрак булачак. Сейчас мы развиваем этот пассажиропоток, именно трансферного пассажира. Без хәзер трансфер юнәлеш буенча пассажирлар санын арттыру максатын куйдык. Казан аэропорты бик җайлы. Без киләчәктә кешеләргә өстәмә уңайлыклар булдырырга телибез. Комфортный, он очень удобный. Күптән түгел Рөстәм Миңнехановка һава аланының 2050 елга кадәрге үсеш планын тәкъдим иткәннәр иде. Аэропортта яңа терминаллар, очкычларга техник хезмәт күрсәтү корылмалары төзеп, пассажирлар перронын зурайту күздә тотыла. Габдулла Тукай исемендәге һава аланы якын киләчәктә Идел буе федераль округын якын көнчыгыш БДБ илләре һәм Европа белән бәйләп торучы төп транспорт үзәге булырга тиеш. Яңартылган юлдан хәрәкәт ачык. Быел аэропортка илтүче юлда киңәйде, машиналар өчен эстакада төзелде. Хәзер һава аланына бөкеләрсез барып җитеп була. Бу объектны ачу тантанасында Россия вице-премьеры Марат Хуснуллин аэропортка игътибар зур булуын әйткән иде. Когда-то аэропорт Казани перевозил меньше миллиона пассажиров. Кайчандыр Казан аэропортыннан елына 1 миллионга якын пассажир файдалана иде. Узган ел бу сан 3 миллион 800 меңгә җиткән. Быелда әлеге күрсәткеч шул дәрәҗәдә. Шуңа күрә киң юллардан башка аэропортта уңай мөмкинлекләр була алмый. Казан аэропортында пассажирлар һәм почта өчен терминаллар төзү буенча проект документ эшләре алып барыла. Беренче объект 2025 елда әзер булырга мөмкин диләр. Илдар Сафиуллин, Алмаз Диятинов, Яңа Гасыр каналы.